әйтергән кирәк, мен әлфиям залы булырамы? Юк. Булашак алырбызым. Илхам Шакиров урамы юк. Атта знашы булашакбыз. Шәймиев проспекты юк та юк инде. Булашак кына бит әкренгә башлап җибәрдек бу сәясәтне. Менә бит бер кирәкмәгән Испиранда дигән урамга алып башлап, үзебезнең мөселман кешен Назарбаевны куйдык алда башлап. Шәймиев булашак кына менә валлаһи дип әйтәм әдә. Партия әгъзалары мин инде бәлки артыграк та дип кайсы бер шәй әйтәм. Мин барыбыз 25 дип уйлыйм, мин бу әйтүне хыялландым. Кешенең исән шагында кадерләре килә. Чөнки исән шагында урамнар буярлык, кейкәт, хәйкәлләр ашарлык кына шәхесләр безне бар. Аңгыра бу минем бүтән иң хыялланган, иң бәхетле кешеләрнең берсе. Аңгыра тәнә тоттырам.